Мин хәзер бик кызыклы Песәй исемле авылның уртасында торам. Менделеевск районында урнашкан ул. Исемдә җисеме проектының шушы чыгарылышы әлеге Песәй авылына багышланыр. Песәй авылы унҗиденче гасыр ахырында, где-то 1680-85 нче елларда бер генә елда авыл барлыкка килми бит инде. Менә шул елларда барлыкка килгән. Основной безнең халык качып киткән крестьяннар. Крепостной тәртиптән, авыр тормыштан бу якка җыелганнар. Бу урында кап-кара урман. Урманда беренче килүчеләр безгә әбиләр дә сөйли торган иде инде, бабайлар да беренче мәче күргәннәр. Урманнар кискәннәр. Әйе. Урманнарга кискәч бит инде мәчене ияләштергәннәр. Бу инде тагын берәр мәче алып кайтканнардыр инде. И мәче кертү өйгә гадәткә кереп киткән. Шулай бит инде яңа өй салганнан соң, әлбәттә, яңа өйгә мәче кертәләр. Шуның өчен дә иң дөресе булыр, менә шушы мәчене беренче тапкыр алар күрәләр. Әйе. Песәй ул ике төштән тора. Башта менә сез күпердән чыккансыздыр монда килгәндә. Песәйнең элек анда агач кына күпер иде. Әйе. 76 елда төзелде күперне. Күпернең туягында Песәй беренче, бу ягында Песәй икенче иде. Ә, ничек алай ул? Ә менә шулай халыкның килеп урнашуы, ә, елга, Чүмән елгасы ага. Әйе. Чүмән елгасы Кама елгасына коя. Ага. Нигә әйтик, ну, тагын күп кеше бутый Каманы бит Чулман диләр. Чүмән белән Чулман арасында аерма бик зур. Бу кечкенә елга безнең урманнан башлана ул. Татар Сасазы авылы өстеннән чишмәдән, анда өч чишмә бар анда. Шул чишмәдән җыелып-җыелып чишмә әйтәбез инде, Чүмән елгасы агып төшә. Дөрес, дөрес итеп әйтсәң, Чүмән әйме? Чүмән. Чөлмән түгелме? Юк, юк, Чүмән. Китапта шулай Киров шәһәрендә булганда инде без аны барысыннан җиттек. Хәзер инде Кировларга барып йөреп булмый. Мәгълүматлар, конечно, через интернет можно, но без инде язып алган сурәттә инде әлеге дә баягы әйтәбез инде. Һәрбер Авылның исеме исеменә туры килгәндәй, мин инде бик күп авыллар турында менә үземнең туган авылым турында Чүмән елгасы исеменә лаек булганга шулай бит. Бу безнең монысы инде минем Тугуҗа авылыныкы, Дөреш. Сез үзегез китаплар язасыз, әйме? Язам инде, әзрәк шунда. Иң саллысы дип әйтим инде минем псевдонымда менә мәктәп, 100 еллыкка безнең 1917 елда мәктәп Төзелде инде иске мәктәпнең әле зданиесе исән. 100 еллык нием монда шурында төпләнде инде. Менә бу атамаларга килгәндәйме, тоже кызык әйме? Атамаларның әй берничә Нишләп ул теге шундый атамалар килгән соң монда? Менә атамаларның ние халык үзе уйлап тапкан. Халык бит инде элек эшкә барганда да сәнәк, тырма күтәреп барганнар, җырлап барганнар. Каядыр, мәсәлән, Нинең безнең урманда бар кемдер түбәтәен югалткан. Түбәтәен югалткачтын аңа уже исем биргәннәр. Менә Якуб түбәтәе. Ә соңыннан ныклап карыйлар. Чыннан да җир түбәтәйгә охшаган. Менә үзенчә әйбәт халык инде аны үзенчә кабул иткән. Хәзерге яшьләр инде күбесе белми, менә китапларда гына язылып кала ул. Песәй авылына тагын әйтергә кирәк, Йортлар салыну, төзелү, халык саны арту белән инде мәгълүм булганча инде әйтәбез, бик күренекле кешеләр бездә үсеп чыккан, аны да сез белергә тиеш. Әйе, менә шуларда кемнәр бар? Менә безнең, әйтик, безнең галим әйткәндә, бик үзебезнең бөтен Татарстанга билгеле Зиннур абый, әйтергә кирәк, үзешчән композитор. Аларның инде абыйсы сугышта китеп үлә, аларның Менә аның әние, олы абыйсы Шәйхенур абый Арчада, әйтергә кирәк, Татарстанның атказанган укытучысы һәм бик зур шәхес булып инде дөнья куйды. Вәгъдә Зиннур абыйның менә безнең иң зур кешебез Сәет Шәрәфиев, Министрлар Советы, Татарстанның Министрлар Советы рәисе, озак еллар булып эшләде. Шулай бит. Председатель Совета Министров. Әйе, Татарстанныкы, Псеволныкы. Ничәнче еллар булган соң? Ну, ул монда безнең әйтергә 57-дән соң. Әйтик, үгә нигә пенсиягә чыкканчы. Элеккеге вакытлар булган. Әйе, элеккеге вакыт, 20 гасырда ул. Бик күп ниләр, значит, Нәсәй Сәләфиев исемендә безнең инде мәктәптә пионер оешмасы яшәп эшләп килә, бит. Аның исемен йөртә. Зиннур абый кайткан саен председатель Совета министров, әйтик, Зиннур абый сөйли торган хәерчеләргә киемнәр алып кайта торган идем. Авылда бит киергә даже кием дә булмаган бит сугыштан. Улап кайткан идеме? Әйе. Мин бик Тагын кемнәр бар монда? Минтимер Шәрипович Шәймиев безнең беренче Татарстанның беренче президенты. Инде Ничә биргән монда? Мәктәп ачты 2002-дә. Президентская школа дип йөртелә инде. Президент вакытында килде инде монда, мәктәп ачырга. Әйе. Ул булмаса безнең мәктәп ачылмайдыр, шулай бит. Анда безнең ниләр инде. Безнең бүгенге көндә Вилдан Исруевич белә инде менә мәчет бар, иске мәчет. Бар яңа мәчет аның кырыенда, шулай бит. 1929 елгы бу. Әйе. Менә безнең иске мәктәп, шулай ук инде. Иске мәктәп. Һәм бик горурлы, горурланып йөртәм инде мин, менә безнең районның күчмә байрагы бездә калды. Һаман да бездә тора, Аллага шөкер. Әйтик, бу тарихи мирасларның берсе. Беркемдә дә юк. Бу ничәнче елны биргәннәр соң моны? Бу 62 нче елда. Шуннан бирле калды монда. Әйе. Әйе. Ну, СССР беткәч. Сорамыйбыз аны, давай бирегез. Юк, бирмибез аны, аны оныттылар хәзер. Моның өчен дә безнең Ә ул нәрсә өчен биргәннәр соң аны? Шул теге яхшы тырышып укыган өчен ниләр? Теге яхшы мәктәп булган өчен. Әйе, әйе. Безнең мәктәптә инде бик күп күренекле шәхесләр дә, бик күп күренекле шәхесләр. Инде атказанган механизаторлар, Татарстан атказанган халык укытучысы шулай бит. Бөтенесе, бөтенесе безнең район ниендә хәзер вакытта да менә эшлиләр. Безнең бар доктор философских наук, профессор Каюмов, шулай бит. Безнең бар, әйтергә кирәк, профессор педагогических наук, менә безнең Кояш Чаллы шәһәрендә тоже. Монысы инде безнең Гильфанова Лилияне белә торгансыздыр. Нидә директор нинеке, кара дип әйтә, телевидение буенча. Әйе. Так, менә аның абыйсы Гильфанов. Әйтик, монда инде безнең бик күп еллар буе Татарстанның Ние буенча, то есть язучылар, шагыйрьләр белән аралашып торган Нур Шәриф, поэт, драматург, учитель тоже. Әхмәт Ерикәйләр белән ниләр язылган хатлары бар. Миндә өстәлдә. Гражданнар сугышы вакытында инде 1920-дә аклар безнең авыл аша үткәннәр. Песәй авылы аша, Хтәс авылы аша. Менә Песәй авылыннан акларны куып киткәннән соң, акларның аягында әле яз көне итек булган. Киенеп җиткермәгәннәр, итеккә атланып, Теләсә ничек чыгып качканнар. Безнең әби, бабай сөйли торган инде акларның калган арбада патроннары, гранаталар, ниләр. Ә кызларын япканнар төнлә аска базга. Мескенкәем, ул кыз инде төнлә чыккан теге тычкан йөргәндә бит ишетелә әле ул. Тычканнан да теге ни булган, сабыр балакаем, ак офицерлар кунган бит өйдә. Тыныч кына ничек итеп таң аткан һәм таң атканда кызыллар кереп, аклар инде качканнар дальше. Менә авылның бер вакыты шундый ни. Үз гранаталарны, патроннарны без эзләдек, өскә төшереп качтым. Таптыгызмы соң? Әби сөйләгәч таптык. Но гранаталар шартласа, нитсә, без бит аңа теге чокырда күгәреп беткән инде, күмгәннәр бит инде. И тагын бер вакыт искә төшә, аклар Авылга кергәндә чокыр түбәсенә менеп окоп казып урнашканнан соң, инде тоже кызыллар кенә соңрак качуын качканнар. Шул урынны безгә бабай сөйләгәннән соң, без төнлә ут ягып, шул траншеяны казыйбыз бит, малай. Безне әтиләр, әниләр шуларны кемнәр килгән микән дип эзләп менгәннәр иде тау башына. Шунда бер дә онытмыйм шуны. Инде алар ни бит инде. Ну, минем берәр ни, менә бу арба, сез инде белмисез. Менә бу арбада мине әни эшкә йөрткән, моның өсте юк. Әйе. Сезләр яшь кешеләр, монда фанердан ясалган, өстендә аның ни була торган иде. Яшь баланы шушы арбаны тартып әни эшкә йөргән мине. Менә шушы елап, әпилеп истәлек инде. Менә Вилдан Илсурович шушы Песәй авылының Җирлек башлыгы, әйме? Әйе. Сезнең ничә авыл керә бу монда, поселение? Безнең авыл җирлегенә безнең дүрт авыл керә. Ул Куразово авылы, Татар Сарсазы авылы һәм Тукай авылы. Төп авыл безнең Песәй авылы булып чыга инде. Авылыбызда бүгенге көндә 500 дә, авыл җирлегендә 512 кеше яши. Шушы дүрт авылга була инде? Әйе, дүрт авылга. Шул авыл җирлегендә 315 хуҗалык бар. Авылыбызда бүгенге көндә мәктәп, балалар бакчасы, мәдәният йорты, дүрт авылыбызга ике ФАП эшләп килә. Авылыбызда, Аллага шөкер, мәчет бар. Мәчет үзенең эшен, эшен алып бара. Мәчет яши бүгенге көндә, дип әйтәсе килә. Мәктәп бар инде. Мәктәп бар. Мәктәп, балалар бакчасы. Шушы Песәйдә генәме инде ул? Әйе, Песәй авылында, безнең төп авылда. Монда киләләр инде укучылар, әйеме? Әйе. Күрше авыллардан автобус йөртә. Автобус белән алып килә. Менә монда ниндидер хуҗалыклар күргән идем. Хуҗалыклар бар да авылда? Хуҗалыклар бар. Авыл хуҗалыгында безнең частниклар инде. Әйе, фермерлар. Крестьян фермер хуҗалыгы. Хуҗалыклары бар. Аның берсе җитәкчесе Смирнов Альберт Марсович, Мухаммадгалиев Илшат Гарифьянович, Мухаммадгалиева Разилә Разимовна үзләренең авыл җирендә эшләрен алып баралар. Алар мал белән тел шөгыльләнә? Мал белән дә, җир белән дә. Үстерделәр инде. Ә болай халык нәрсә белән шөгыльләнә? Менделеевскига барып эшлидер инде. Халык безнең бар. Шәһәргә барып эшләүчеләр бар, авылда, мәктәптә, хуҗалыкта да эшләүчеләр бар. Кемдер магазинда, кем мәктәптә, кем балалар бакчасында. Менә без бит беләбез, менә бу Песәй авылында инде теге узып киткән бар, теге юл өстендә тора бит инде. Ул теге проблема тудырмыймы дип әйтик безгә теге. Проблема Авыл җирлегенә теге трасса проблема тудырмый, конечно, но урам аша узгач, Трасса оживленный, Әгерҗе трассасы. Ну, техника күп йөри инде. Безнең юлда остановка да бар, ике магазин эшләп килә. Все равно юл аша чыгу азрак куркынычрак инде, шул гына инде. Ну, болай шул урамда инде безнең өч искусственный неровность куйдырдык инде. Ике камера куйдырдык хәзер. Скорость арттырмас өчен. Пешеходный переходлар бөтенесе барса да тәртиптә. Узган елны 25 багана федеральный программа буенча яңа утлар алыштырдык, яңа баганалар куйдылар. Шул урамда инде. Әйе, шул урамда. Ә болай теге менә кибетләр эшли анда, әйме теге шул трасса буенда дип әйтимме, ул теге местный кешеләрдер инде. Местный, местный, үзебезнең авыл кешеләре. Әйбәт бит инде, авыл халкына бизнес белән шөгыльләнергә Шулай зур плюс булган. Шулай.